Тәрәз қаршындағы үйеңкілер сенің кебек ақшыл ябыңнан, сенің шәшің түслі ақ жел тозғай. Мен қышларда сені сағынам, сенің шәшің түслі ақ жел тозғай. Мен қышларда сені сағынам. Китәләр. Җырчы Рафаэль Сахабиевның вафатын ишеткәч. Китәләр. Китәләр, китәләр. Кемдер бүген, кемдер иртәгә фанидан бакыйга күчәләр. Кемнедер кайгылы итәләр, кемнедер шатлыклы итәләр. Дөнья бит бу, аптырамагыз, сөенгәнгә дип ышанмыйм. Мин ышанам, чөнки адәмнәрнең бар яхшысы, бар бик яманы. Әйтәбез бит, Ходай биргәнгә дип шөкр итәр кеше калмады. Шөкр итәр кешеләр бар, шөкер, бөтенләй үк әле юк түгел. Ләкин кемдер китеп барган саен кителә дә төшә бу күңел. Бүген менә Рафаэль киткән. Кайсы булсын җырчы Сахаби. Хайран калып телсез басып торам, югалтудан булып гасаби. Сабырлыклар бирсен бер Аллаһым якыннары, туганнарына. Без шөкр итик шундыйларның булганнары, калганнарына. Калганнарга Ходай гомер бирсен, бәрәкәтлесен һәм узынын. Күпме генә җирдә яшәсәк тә безнең гомер бер кул сузымы. Китәрбез без шулай берәм-берәм. Кемнәрдер иртәгә, кем бүген. Дуга кылыйк Айдар Рафаэльгә. Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗигун.